TMTV kanalında biz barımızda zağrap kütken Balalı Salyanka hit parады başlana. Biz onun yana alın barışçıları. Hoş alığız. Hey kızım, tanıştırıp da keteginde. Мен Рамил Хайретдинов. Мен Рамиля Хайретдинова. Мен Эмине Хайретдинова. Шулай итеп, Аллага тапшырып, башлыйбыз. Тапшырыбызның башында ук бер дуэт белән саубуллашабыз. Камрия дуэтына уңышлар телибез. Клипларын тагын бер кат карап үтәбез. О, менә бит, берсе китә, икенчесе килә. Әйе, яңа җырны каршылабыз. Хуш киләсең, премьера. Кыр казылары жырылап, кыр казылары йырлап, каңгылдашып аша көз җиткәч. Кыр казылары жырлап, кыр казылары йырлап, каңгылдашып аша көз җиткәч. Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны. Әллә яңгыр ява, әллә яшьләр тума, елларыннан киткән кошларны.
Зилә Шабаева әле күптән түгел генә хит-парадка кергән иде, инде халык мәхәббәтен яулады. Yauламасқа инде матур җырлый бит, клибы да шәп. Әйдәгез бергәләп карап китик. Зилә, сүз сиңа. Күзләремдән минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Әй сыклым синең хисең минем өчен әле һаман, зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Tizrek uzgert, ayızken bul tizrek yaktırıp gitsen yüreğimden şangıları yoka gitsen baş yollarım. Sine gitsen ele aman, zengər duman, zengər duman. Күзләремдән минем нурлар китә, сыман нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Әй сыклым синең хисең минем өчен әле һаман, зәңгәр томан, синең хисең, зәңгәр томан. Синең хисең әле һаман, зәңгәр томан, зәңгәр томан, зәңгәр томан. Алдағы басқышта нәни йылдызыбыз Айдинә Хәбибуллина. Аның клибын карагач, ямьле җәй айлары искә төшә. Әйдәгез алайса, кышның беренче көннәрендә җәй айларына кайтып килик. Айдинә, сүз сиңа. Tereza şepşimler şeştem kirde ike kogarsın. Gördüm de ike
Siz dostlarım hakkı üçün jırlamışa halim yok. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Altın bulup ağayımla kömüş bulup damayım. Siz dostlarım karşısında şenler bulup yanayım. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Deriz açıp cimler istittim, aşağız kış kaylarım. Kaygı hasretler görmüşe yaşagız dost kaylarım. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Bu yaşın gürlidir, bağlasan uyatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Elde yarı dostlarım var, көңілні yuvatırga. Әти, әшінің яратқан ойын құралы нинди ул? Kızım, мен баян, гармон яратам. О, әтисе, Камил бақның шығышын қарайлы сен. Исең ақылын кетерлік. Мен генә түгел, бергәләп карыйк инде. Игътибар экраннарга.
Ошмак. Biz biyimiz deyip kim jırlay? Әміне мен білем. Rayana Magic әлбәттә. Rayanның жырын білмеушілер азdır. Шуңа күрә тагын bir кат карабыз. Min kun sayan торам иртә һәм җыенам мәктәпкә. Мин бер нәрсә күрмим бүтән һич бу китап дәфтәрдән. Без утырабыз китеп, сәгатьләрен күзәтеп. Безне моннан коткара, дустым шунлыгын берәү. Бик үзгәргән шул заман, без бик шаян һәм яман. Кесәбездә телефон, һәр беребездә талант. Бергә бирибез хип-хоп һәм төшерәбез тик-ток. Без уйнамыйбыз курчак, менә шундый балачак. Мин тиздән яңа йолдыз булам. Биегәнемне кертеп куям. Мине күзәтә бөтен дөнья. Син бия кара. Biz biyibez. Biz de biyibez. Biz biyibez. Biz de biyibez. Biz biyibez. Bütün nesebele күптән TikTok безнең яңа фен. Без бiyibez, әйлән белән, укытучылар белән. Минем артын кабатла, хәрәкәтләрен ятла. Көзгә яңгыр астында туа яңа йолдызлар. Бик үзгәргән шул заман, без бик шаян һәм яман. Кесәбездә телефон, һәр беребездә талант. Бергә бiyibез хип-хоп һәм төшерәбез тик-ток. Без уйнамыйбыз курчак, менә шундый балачак. Без biyibез. Biz de biyibез. Biz biyibez. Biz de biyibez. Biz biyibez. Biz biyibez. Biz de biyibez. Biz biyibez. Biz de biyibez. Biz biyibez. Min tizden яңа йолдыз булам. Биегәнемне кертеп куям. Мине күзәтә бөтен дөнья. Син бия кара. Без biyibез. Biz de biyibез. Biz biyibез. Biz de biyibez. Biz biyibez. Беләсез бер нәрсә? Алия Төхвәтуллинаның җырлавышы миңа. Сиңа гына түгел, миңа да ошый аның җырлавы, әтисе. Haydi güzelaysa karab gidik. Игътибар экраннарга. Жырлап яшик, гөрләп яшик, омтылып хыялларга. Саф күңелләр, уйлар белән, чыгыйк йөре юлларга. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Бергә булыйк, ямлик икәннәрне. Бәхет нурларына күмик, ярсу күңелләрне. Биеклеккә аш кылганда, янда булсын якыннар. Йөрәкләрнең
yansın yakınlar. Birge bulup yemlik ikenlerini, bexit nurlarına kumik yorsu kungillerini. Birge bulup yemlik ikenlerini, bexit nurlarına kumik yorsu kungillerini. Nazlap kütken ko'ngillarga yo'ldosh bo'lsin muhabbat. Har vaqtda yonda bo'lgan yaqinlarga ming rahmat. Birga bo'lib yemlik ikenlarini, baxit nurlarına ko'mib yorsu ko'ngillarini. Birge bulup yemlik ikenlerini, baxit nurlarına ko'mib yorsu ko'ngillarini. Aysun mübarek yılı. Karşı alırız. Oo, bu bit Qurayda oynauchi motor qiz. Naq o'zi. Ayda güzeli. Vaqtni uzoqqa so'zmisha, so'zni o'zine topshiriq.
Бик беләсегез килсә, Әминә Сабированың күздән туган көне. Biz ona нәрсә бүләк итәбез? Туган көне җиткәч күз күрер. Әлегә алкышлар бүләк итеп, экраннарга клипны куеп җибәрәбез. Дуслар, бала сәләнге тапшыруын уңышлы гына дәвам итәбез. Чуак буенча хәзер кемне игълан итәбез? Бик матур бер клипны урыннарыгызга җайлабрак утырыгыз, куеп җибәрәбез. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәдә Самир Гыбайдуллин.
яхшы музыкант болу үшін ике бір керек. Біріншісі Құдай берген талант, икенчесе әлбәттә тырышлык. Ә ул Самирда бар. Самир, алға. Халкымны яратып, сагышын таратып, сайрармын мен, жырлармын мен, гүзәл кыш булып. Сайрармын мен, жырлармын мен, гүзәл кыш булып. Сайрармын мен, жырлармын мен, гүзәл кыш булып. Чиратта кем әле анда? Матур сокландыргыч клибы белән Зөһрә Усманова. Зөһрәнең клибы тагын бер баскычка өскә күтәрелде бит әле. Котлыйбыз һәм сүзне үзенә тапшырабыз. Түбәтәем шигезле, йөзләреңә килешле, бүләк иткән түбәтәйне бәйрәмнәрдә киешле. Бүләк иткән түбәтәйне бәйрәмнәрдә киешле. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, укай шигез түбәтәйе килеп булган күбәләк. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, укай шигез түбәтәйе килеп булган күбәләк. Түбәтәй бизәкләрен энҗеләрдән тезәмез. Түбәтәй кигән йөзеннән нур сибелсен диемен. Түбәтәй кигән йөзеннән нур сибелсен диемен. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, укай шигез түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, укай шигез түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Укай шигез түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Түбәтәйнең читләре ука белән чигелгән, күзем шикән түбәтәйе, күзләрем сибелгән. Ерактагы басылганнар яратып сине тия, түбәтәй бүләк итсәләр башлары күккә тия. Милләтемнең бизәген, ир-егетнең теләген. Түбәтәй затлы бүләк, ки дускаем кадерләп. Түбәтәй затлы бүләк, ки дускаем кадерләп. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, укай шигез түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Түп түгәрәк, түбәтәем түгәрәк, затлы бүләк түбәтәйне ки дускаем кадерләп. Затлы бүләк түбәтәйне ки дускаем кадерләп, ки дускаем кадерләп. Ки дускаем кадерләп. Балалы сарайга хит парадын алга таба дәвам итәбез. Мәликә Юнусова дәвам итә бит тапшыруыбызны. Һәм әлбәттә аның матур клибы. Игътибар экраннарга. Пышып гөлгә күнеп йөри күңел күбәләк. Җыр биюгә сагында күрә йөне ки бүләк. Читекләрем җилкәнәләр күңел
pişip yeri hem şakıra tuğalga Elgirmesen şitegine giyerge Yerekken kanatlansa şakır mine bir yerge Elgirmesen şitegine giyerge Yerekken kanatlansa şakır mine bir yerge Elgirli sikile, elgirli sikile Elgirli sikile, elgirli sikile Tıpır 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 ıgdır bir sikile Ki kanatına pışıp yeri sikile Dostlar, bizni sotsial şilterlerde qarab baramiz. Yazılığız, birge boling. Yangalıklarını birinci biliniz. Aytayni, birinchi o'rinni qachon aytamiz endi? Hozir qizim, aliga kimning neshanchi o'rinda ekanin barlab olik da, bunlar aytamiz. Eydegiz, qarab ketik.
Так, дускайлар, шыраттагы йылдызыбызны каршы алыгыз. Амелия Юнусова, сіз оңайынан Амелияның яңа клибы бірінші көннәрдән үк тамашашы мәхәббәтен яуларга өлгерде. Әйдәгез әле, карап китик. Şeker karalgan bulasın, yine şende uğranda. Irtışası bir cadayıp, iki algıda kavgada. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Senin diyen sözlerinde siyadi pişirdiler. Yüze kulüp kocanıyım yüreğini seyine. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Mime başı bulasını, elesin bilmişsin de. Ne kadar kirlilesen de, başı kıyıdan insine. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Yaratmayın diye sizene, işinmeyim yere vuran. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Yaratmazsan yaratırsın, min biraz kıtık durum. Min biraz kıtık durum. Ya кызларым, матурларым, нәтиҗәләр ясарга кирәк бит. Әйе шул, матур клиплар карадык, нәни йылдызларыбыз белән таныштык. Ә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Сезнең белән мин Рамил Хайретдинов. Мин Рамиля Хайретдинова. Мин Эмилия Хайретдинова булдык. Киләсе очрашуларга кадәр Пока!